жеңмәдік бұл соғышта, жеңілмәдік тә кебек, қойылған хәрби бурычны намус белән үтәдек. 18 яш иде безгә, ут эченә кергәндә, тау ташларда комлы чүлдә, ачлы токлы йөргәндә. Соғыш инде күптән бетте, 30 еллап вакыт үтте, күңелемдә генә тирән яра, төшләремдә һаман сугыш бара. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар һәм студиябыз кунаклары. Тапшыруыбызны юкка гына җыр белән башламадык. Әфганчы Ленар Кабиров сүзләре һәм Риваль Хисматуллин иҗат иткән җыр бу. Төшләрендә һаман сугыш бара. Бу җыр махсус иҗат ителде. Быел Совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарылуына 30 ел тула. Шул уңайдан бездә бүген кунакта Саба һәм Теләше районыннан килгән әфганчылар минем якташларым. Әйдәгез, аларны каршы алабыз. Егет майданда билгеле була дигән татар халык мәкале. Менә мин бүген башваткыч майданчыгында. 2 тапкыр батырлык өчен, сугыштагы казанышы өчен рәхмәтле Әфган халкыннан медальләре иясе Халид Шәрипов. Батырның ярты һөнәре тәвәккәллек дигән мәкаләне бер вакытта да исемнән чыгармады. Башваткыч тапшыруында да булышмый калмас. Кызыл Йолдыз ордены кавалеры, СССР кораллы көчләрендә ватанга хезмәт иткән өчен ордены иясе Рәис Нуретдинов. Атның шәбе алга чыга, егетнең шәбе донга чыга диләр. Башваткыч тапшыруына алга чыгып дон яуларга килдем. Сугыштагы казанышы өчен СССРның дәүләт чиген саклауда аеруча тырышлык күрсәтүе рәхмәтле Әфган халкыннан медальләре иясе Фәнис Шәмсетдинов. Исәмсез егетләр, хуш киләсез тапшыруыбызга. Без сезнең белән бүген бергәләшеп, сорауларга җаваплар табарга тиеш булабыз. Дөрес җавап биргән очракта ул 1 балл үзенә эшли, җанатарлар һәрвакыт ярдәмгә килә алам. Дөрес җавап биргән очракта ул 1 балл эшли һәм ул баллны үзе җанаткан уенчыга бүләк итә ала. Бездән башваткыч тапшыруыннан Фатих Сибагатуллинның «От Атиллы до президента» дип исемләнгән менә шушындый бай эчтәлекле китапны тота алачак. Тапшыруыбыз ахырында безнең уенчыларыбызны Татарстан Яңгысыр телерадио компаниясе әзерләгән бүләкләр көтә. Менә тапшыру ахырында иң күп балл туплап, супер уенда да катнашып, әлеге уенда да җиңеп чыкса, Татарстан Яңгысыр телерадио компаниясенең төп бүләге автомобильгә ия булачак. Игътибар экранга. Өстен аска беренче сан 4 хәрефтән торган сүз. Җир өстен шулгап алган иркен бушлык. Ул Рәис әфәнде. Хава. Һава дөрес җавап. Һава. Һавада уздырдым 2001 сәгать гомеремне. Мин кичкенәдән хыялланам, дөрес әйткәндә. 5-6 яшьтән башлаганым, һавага карап йөри башлаганым. Бүтәннәр җиргә карап йөри, мин һаман нәрсәгәдер һавага самолетлар санап йөрдем. Безнең күршенидә бары, ерак түгел бездән торай, авыл мулласы Хөсәен хәзрәт бара. Кызы эшли иде нефтяникларда. Эшли диспетчер булып. Җәй булганда вертолетчы белән сөйләшеп, әтисен киреп ала иде. Нидән авылдан, авыл өстенә әйләнә дә, әтисе буланга чаба китә. Вертолетка дип, без дә балачак артыннан чабабыз. Кунак булганнан соң, ана алып кайта иде авылга, Әмир авылы ул, Чирмешән районында. Менә кемдер мине карап тора бигән, алар шаһидлар, менә олы яшьтәгеләр шаһидлар, алар беләләр Хөсәен бабай вертолет ташып йөргән. Нинди дәрәҗәле мулла булган? Бик дәрәҗәле мулла, бик белемле дә иде. Сезнең хыял шулай итеп үскәннән үсә барды һәм аннан соң военкоматта комиссия узабыз бит инде 9-10 классларда военный комиссар сорый инде нинди теләгең бар, кая укырга барасыңмы, кая минем учучы буласым килә. Алар сразу электр булды инде, давай военныйга. Миңа айырмасы юк инде, хат гражданскийга, хат военныйга, нәрсәгә булса да чырга дип. Миңа китереп бирделәр список, военный училищеның летный
Карадым да, Самар өлкесінде Сызран шекері бар. Шында. Икинчisi көрем вертолет деген. Этем Хüseyin бабай ишканды неужели очып болмас екен өзімше білейін. Мұла бабай болдыр деп, этем Сызранға жібергіз деп, шындан жіберділер Укрға. Бір ел оқыдым да, лейтенант званиесі білін оқып бітіріп, анар Белоруссияға қызметке кеттім. 2 ел қызмет еткеш, мені командир экипажа айтып қойдылар енді, вертолет білін. Шындар уже 82 жылы білектім енді Афганистанға біздің бітін полк білін жіберділер. Егетлер, үшігізге де шындай сұрау, бұл соғыш хақында бик көп түрлі фикірлер яңғырый. Сізден де яқшырақ аңлатып беруші кіші болмайшақ. Чөнки сіз анда қатнашқан, сіз аның ішінен көрген кішілер. Бұл нендей соғыш еді бұл? Бізге бит инде солдатлар буга приказ берилген. Біз приказ